Әссәләм ғәләйкем, мөхтәрәм милләттәшләр, сез Татарстан яңа ғасыр каналын карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Апрель айында шаулап бирләп төбәкчеләренең икенче сыйызды корылтай узып китте. Һәм шул уңайдан студиябездә мөхтәрәм кунагыбыз, Бөтен дөнья татар конгрессының этномониторинг үзәге җитәкчесе, Туган җир журналының баш мөхәррире, тарих фәнә докторы, Россия табигый фәннәр академиясе академигы Дамир Мәүләви улы Исхаков. Дамир Мәүләвич, сезне күрәбезгә бик шатбыз. Хәерле көн. Дамир абый, иң беренче менә сыездың эше турында сөйләшик әле. Үзегез канәгать калдыгызмы? Нинди хисләр тулды сыездан соң? Билгеле, монда кыралтарны җыю җиңел эш түгел. 370-гә якын кунак килде, бөтен Рәсәй төбәкләреннән. Һәм күп кешеләрдән яңадан барларга да туры килде. Хәлбуки бу беренче генә сыезд түгел. Безнең кешеләрдә җыгаларыбыз бар. Әмма бу юлы без киңрәк даирәгә таралдык. Чөнки алдагы бурычларның берсе бөтен Россия буенча оешманы теркәү. Менә бу корылтайга безнең ике зур эш башкарылды. Татарстан Республикасы буенча без төбәк тарихын өйрәнүчеләрне бер җәмгыятькә төзеп, регистрация үткәрдек. Хәзер бу официаль оешма, Татар конгрессы каршында эшләүче официаль төбәк тарихын башкаручылар оешмасы бар. Һәм икенчесе, шушы съездга без үзебезнең журналына регистрация үткәреп, беренче номерын чыгардык та. Менә кулда ул журнал. Бу яңа бер әйбер. Без әле журнал турында аерым сөйләшербез. Дамир абый, менә төбәкне өйрәнүчеләрнең соңгы елларда активлашып китүенең сәбәпләрен сез нәрсәдә күрәсез? Менә бик шатландырганы шул инде, Россия төбәкләрендә дә бит алар битараф түгел тарихка. Бу бик кызыклы феномен, моны аңлатуша юк әле дөрес әйтергә кирәк. Бигрәк тә татарлар арасында төбәк тарихы белән кызыксынучылар бик күп булып чыктылар. Чөнки менә без һәр форум вакытында китапларына куябыз, үзебез җыйган китапларны төбәк тарихы буенча. Алар инде берничә мең данага җитте һәр китаплар. Димәк, дәүләт ярдәмендән башкага да халык үзе яшып, китапларны язып, авыл тарихларын казып чыгарып, шәҗәрәләрен булдырып, китапларны яза торалар. Бу мин уйлыйм ул милли аң күтәрелешнең бер чагылышыдыр дип. Чөнки заманалар бик гади булмасалар да, халык ишке яктан бер юнәлештә үсешен дәвам итә. Һәм үзенең Бұрынғы тамырларын барларға тырыша, яғни аяқ тіреп, бұл жерде яшерге тырыша біздің халқыбыз. Шуның білен бәйлі біздің шушы краеведтарының қаракатының ешуі да. Шындан да мені бікте сүйіндірген әйбір, ұлда болса әне шул көргезмейді. Онда шындан да нинді гіне китаплар йоқ. Әдәби, юнәлішті де баранда, тарихи, публицистик китаплар, үйректі тарихи, шақты тирән қазылған тарихлар да бар. Менә бу китапларның конгресс қаршысында ниндидер бір исемлігімі, каталогымы деп әйткәндә төркәлеп бара микән алар? Шундый теләк бар, без китапларны хәзер җыйдык һәм Татарстан президенты Рустам Нургалиевичның әйткән сүзе дә булды. Моны электронлаштырырга кирәк дигән андыйрак та эшләр бара. Беренче ратта без уйлыйбыз аларның исемлекләрен чыгарырга барлап, исемлекләрен. Чөнки башка төбәктә чыгарылган китапларның исемләрен кай вакытта кешеләр белмиләр, күргәннәре дә юк. Шуңа күрә әгәр дә шул әйе исемлекне алып куйсак, аны эзләп табарга мөмкинлек булыр дип уйлыйм мин. Алга таба инде билгеле бөтен тарихларында безгә электрон кеш алып куярга кирәк булачак. Бу бик зур хезмәт, бу алдагы бурыч. Менә электрон дигәннән беренче съездда ук инде шундый сүз кузгатылган иде. Авыллар тарихының кыска шагына бер тасвирламасы булса да, электрон версиядә сайтларда эленеп торырга тиеш, шундый бер сайт булдырырга кирәк дигән фикер яңгыраган иде. Ул юнәлештә эш бара микән? Менә әле оештыручыларга да бара ул юнәлештә. Мин уйлыйм, ул булырга тиеш. Менә Википедия кыяфәтендә эшли торган бер сайт. Ягъни һәрбер кеше шушы авыл турында нәрсә белә, шунда ыргытып барса материалны, ул үзенә җыелып, аннан соң галимнәр дә катнашса, аннан фәнни әһәмияте булган тарихта килеп чыга. Шуңа күрә бу эшләрне без алга таба оештырырга тырышырбыз. Инде менә мондайрак сорау бирәсем киләдер, съезд вакытында шактый гына аралашырга туры килде делегатлар белән. Менә шунысы аңлашыла, аларга ничектер методик ярдәм җитешми кебек. Профессионал тарихчыларыбыздан алар нинди ярдәм көтәргә хокуклы? Менә шулай ук бу гади генә сорау түгел, чөнки әзрәк академик даирәләр төбәк тарихи яңалыкларга истәнерәк карыйлар. Без кемдә сез кем дигән шундыйрак караш бар. Әмма шындыкта төбәк тарихи яңалыклар алар шулай ук кирәк эшне башкаралар. Һәм ике арада элемтә булырга тиеш. Шул вакытта без тарихны тирәнрәк язалабыз. Билгеле, төбәк тарихи яңалыклар алар бит һәвәскәрләр, аларны өйрәтү кирәк. Һәм бу өлкәдә методик эшләр башланып китте. Инде бераз гына методик әсбаплар да чыгарылды. Һәм аннан соң безнең менә әйтелгән журналыбыз да ул эшләнәчәк. Анда методика буенча мәкаләләр басыла башлады. Алга таба без менә аны каралтай вакытында карадык.
Бәлки вақыт-вақыт Қазанда жиярбыз семинар кебек әйберлерді. Шында халықты жиып, оңлатып, қойбір шетіркілі мәселелерді, шынки ауыр мәселелі бір, мәселен, көп көне документтарды Урал бойларында яшаған халық сасылой бойынша башқырт деп язылған. Ішіне кіріп қарасаң, ол Қазан яғынан көшкен татар кішісі болып шыққан, яйсе ғымымен мишәрлер яшаған күнбатыш түбектен көшкен кішілерді шул башқырт қайданып кеткендер. Хәм шоңар шыған башқа проблемалар да бар. Оларды халыққа нақлап аңлатырға керек. Нәрсе біле бәйлі бой бірділер, хәм аның тарихи негізлері нешек. Анан соң белгеде һәр бір ауыл тарихын язған уақытта да, теге ол ауыл тарихына болса да, анда келіп шыға бір кереклік ғымыми тарих бойынша. Нешек өз бабаларын сен қойып таштырасың, мәселен. Бұлғар болған ба ол, башқа халық болған ба, ол барысы да керек. Шоңа қарап, мұнда семинарлар ұйыстырашақ бұл ғатаба. Міне, шолық фикер алышу вақытында көрінілік язушыбыз тарих фәндері кандидаты Фәузия ханым Бәйрамова бек қызықлы фикер көтеріп шықты. Мен бұл съезға келгенде ойлана келдім. Түбекшілер кімдер соң, һәм профессионал тарихшылар кімдер, олардың айырмасы нәрседе деп, мен былай деп ойладым дей. Профессионал тарихшылар олар дәулет тарихын жаза, ә енді міне бұл хәвескер тарихшыларыбыз түбекшілер олар милләт тарихын жазалар екен дейді. Міне сіз неше деп ойлайсыз? Мұнда бірде қалай дұрыстық бар, ләкен мен бүтіндей келісіп тұрмын бұл фикер білән, чөнки профессионал тарихшылар да милләт тарихын язалар. Әмма мына шушы һәвәскәр тарихшылар жерле тарихын язған вақытта олар белгілі мәсәләне інәсіннен жібіне қадар эшлиләр. Ғұмуми тарих язған вақытта ол ғұмумирәк мәсәләләр қаралды. Һәм син һәр бір ауылда, һәр бір шәхескә барып йөтә алмыйсың бірінші кітапта. Мөмкин дә түгел. Ә енді мына жерле тарихның қиыметі де шунда. Анда бүтін мұнда яшаған кісілерінің теге яки бұл дәрежеде үлімтәләрі, шәжәрәләрі, мұндағы уақиғаларында, мұндағы бәйрәмләр ол бик тирәннән тасвирланы. Һәм дұрыс әйткәндә, біз язған ғұмуми тарихны бик нақтылыландыра мұндай тарихлар. Шуңа күрә керек тә мұндай тарих. Ол бит халыққа яқын, оның үз тарихы, жерлі тарих. Мына Туған жер журналына тоқталуға әлі, оның концепциясы неден ғибарат болашақ? Мына менің қолда енді бірінші номер қолыңына болып шықты. 300 бет шамасы, ну, алдағы номерлер алды деп болмас, 200 бет шамасы шығар деп ойлаймын мен. Тираж дәлелерсе көп түгел, 1000 шамасы болар. Әмма электрон кеш қойылып барады шақ. Шуңа көрә тілеген кіші кіріп, ақтарып шыға шақ журналына. Ну, мұның концепциясы шұндан ғибарат. Бірінші шаратта біз орын беребіз түбәк тарихына шығылайынша конкрет шақсыларға. Яғни, бұл профессионал тарихшылар журналы түгел. Мұнда түбәк тарихшылары өз язмаларын берешекләр. Әмма профессионал тарихшыларында қатынашы болашақ. Шынки мен айттык әлегә методик мәсьәләләр бар. Аннан соң ғұмуми проблемалар, қатлаулы, олар тунда язачакбыз. Һәм билгедә мында басылачақ күп кенә документлар. Инде без ошларны башладык. Мәсәлән, беренче номерда оқышыга башлады. 1715-16 елларда башланган Ландрат кенәгәләрен чыгара башладык. Онда ул кызык кына документ. Алга таба шуңа шаган документларны гел чыгарып барашакбыз. Һәм безнең портфельдән документлар күп кенә. Аны теге төбәк тарихлар чыгарылышлар шуны куллана алачаклар. Мен ойлыйм, анда аннан соң теге акт документлары, жер документлары булачак. Инде заявкалар ясалды. Без беребез деген галимнар тарафыннан шуларны бастырып барсак, мен ойлыйм, ул бик кызык кына бер килеп чыгачак компендиум. Аннан соң мына хәзер айырып шәхестер мөрәҗәгать иттеләр, бар бик кызык кына хатирәләр. Мәсәлән, мәдрәсәдә укыган шәкертләрнең язмалары бар, ул вакытта ничек яшәгәннәр. Аннан соң читкә киткән кешеләрнең хатирәләре бар. Без аларны биреп барсак, билгеле ул безнең тарихны бик нык тулыландырачак. Шуннан да хис ягыннан да байытачак. Төбәкчеләр җәмгыяте төзелде һәм әлеге җәмгыять төрле грантлар оту мөмкинлеге дә ала икән. Димәк, авыл тарихларын язган төбәкчеләр шул акчага үз хезмәтләрен бастырып чыгара алачак дигән сүзме бу? Менә билгеле безнең теләкләр бар инде аларда. Ул бит акча безне кулда түгел, әмма мөрәҗәгатьләр булды. Мәсәлән, бер шундый тәкъдим булды. Хәмзә Рәҗәлевсә кертелде дә ул. Бер фонд булдырыгы, яисә бер грант булдырыгы. Ел сайын төбәк тарихы буенча китапларга конкурс оештырырга, иң яхшы китапларга. Һәм менә шул иң яхшы китапларда китапларны җыеп алганнан соң, аның теге шына чыкканнан соң, беренче, икенче, өченче урыннарны биргәннән соң, шуларны бастырып чыгара һәм аны эшләгән кешеләргә шактыгына бер күләмдә акча әйтүләргә дигән сондый теләк бар безнең. Билгеле әгәр дә хөкүмәт безне ташламаса бу яктан, ул грантны хөкүмәттән алып була инде. Аңар шактыгына зур акча кирәк. Дамир Мәлеевич, менә сез бер очрашуда әйткәнегез бар иде. Халык
әдәбиаты әсәрләре дә, иҗади чыганаклар да тарихчы өчен кызыклы була ала дип, мәсәлән, дастанларга тукталган идек. Менә шул хакта әйтеп үтик әле. Бер генә мисал китерәм, ничек безнең дастаннар һәм үзебезнең тарих язмалар өйрәнелмәгән. Менә инде нише ике ким дигәндә 2 гасырдан бирле шундый чыганак билгеле, дәфтәр өчен кызнама дигән. Ул күп тапкыр басылган. Анда менә бер урында кызык кына шундый мәгълүмат бар. Ақсақ Тимер Бұлғарналарға келген уақытта, қоядыр билер яғына кетеді де, шында айтты, мұнда Бараш халқы яшиды. Һәм аннан соң Бараш халқын келіп шыға йыландар белән бәйлелеге турында мәгълүматлар шында, ол теге бик легендар, әллә ни мифик нәрсә булып күренә. Аның ішіне кіріп қарасаң, бақсаң, бу яққа қыпшақтарны келуіне көрсәткән бір мәгълүмат екен. Чөнки Барадж деген шәхес, аның исеме Будра Барадж болған. Башкачаракта әйтергә була, ул кыпчакларның бер кабиләсенең бик юлбашчысы булган һәм аның символы йылан булган, 7 башлык йылан. Һәм ул йылан дигән кабиләнең исеме Кай кабиләсе. Безнең Кайбыш дигән авылның исемендә шунда алынган. Димәк, менә нәрсә дигән сүз, 11-нче гасырда кыпчаклар Үзәк Азиядан чыга башлагач, монда болгарлар белән берләшкәннәр, сугышканнар һәм шул турда халыкта хәтердә сакланган хатирәләр. Менә шул дәфтәр өчен хезмәтә кереп киткән. Менә андый берләр дастаннарыбыз да безнең бик күп. Алар өйрәнелмәгән. Аларны өйрәнеп, ягына халыкка җиткерә кирәк. Ул безнең тарихны тирәнәйтә торган нәрсәләр. Алар диалекталь материалларда да шундый тарих авазы ишетелә дип әйткән идегез. Анысында мин әйтәм, күз уңына чыкканнары кирәк мидергәндер. Бар һәм беренчедән билгеле диалектологлар бик күп татар авылларыннан булдылар һәм авыллар тарихын яздылар. Күбесе басылмаган, шул килеш теге кырда язылган дневниктарда ята мәгълүматлар. Аларны җыеп бастыра кирәк барсында. Мин этнограф буларак шулай ук җыйдымадан материалларны бастыра бардык. Кайберләре басылмаган килештерә әле минеке дигән. Әмма шуннан тыш тел мәгълүматлары бик әһәмиятле авыл тарихын язганда. Менә мин бер генә берне әйтәм, әгәр дә сез Пермь яклардан китсәгез, анда Пермь татарларының сөйләшләрендә Себер татарлары сөйләшләренең элементлары бар. Ә бу якына түгел. Шәҗәрәләр буенча һәм тарих буенча карасаң, анда Себер татарлары арасында күчеп килүләр булган. Бу борынгы процесслар, булар инде 15-нче, 16-нчы гасыр башларына караган әйберләр, элек булган әйберләр. Һәм менә шул телдә шул әйберләр сакланган. Әсәлән, безнең мәсәлән Дөбияз ягына чыксаң, анда шулай ук башкортларга ашаган элементлар бар телдә. Әтәш дигән сүз, әтәс, пышақта пысақ деп сөйләшүләр бар. Аны кай вакытта миша дип кайды, миша түгел. Ногай элементлар. Анда әйе, ул ногай арган кабиләсенең сөйләме. Булар Казакстан ягына чыккан төркемнәр. Һәм алар Туктамыш хан белән бәйле булганнар, менә сөйләш сөйләмдә шул элементлар сакланган, борынгы элементлар, тарихны шуның нигезендә язарга була. Шуннан да шактый гына кызыклы күзәтүләр. Менә Себер ханлыгы турында телгә алып киттегез. Себерне бик атраплы итеп өйрәнгән галимебез Габделбарави Фәзрахманов булай дип язып калдырган булган. Без елына, мәсәлән, бер 20ләп тарихчы, профессиональ тарихчы әзерләсәк, безгә алар 20 генә түгел, 200ләп кирәк дигән шушында бер канатлыгы бирәсен китергә яраталар шәкертләре. Менә минем уйлавымча, менә шушы хәвәскәр тарихчылар, төбәкчеләр армиясе шушы бушлыкны тутыра аламы? Чөнки алар барыбер архивларга ябырылачак дигән. Билгеле, безнең иң авыр эшләнмәгән як ул архивларны күтәрү. Яңадан да бик күп материаллар ичен. Чөнки профессиональ тарихчылар бит алар бармак белән санарлык кына. Алар бер вакытта алды эшне башкарып чыга алмыйлар. Ул мөмкин түгел, физик яктан мөмкин түгел. Шуңа күрә профессиональ тарихчыларны без тартсак бу эшкә, безнең теләкләрнең берсе дә шул иде. Теге татарларның гомуми бөтен авыллар тарихын язсак, әгәр дә академик шундый басма эшләсәк, анда шушы профессиональ булмаган тарихчылардан җыйган материалларны кертергә кирәк әйләнешкә. Алар бит инде бик архивларда утырып, нык кына казындылар. Һәр бер китапта кызык әйберләр бар шундыйда. Менә мин бик күп кенә китапларга язганым бар, рецензияларда булай укыганым да бар. Күрәм, аннан бөтенесендә файда чыгарырга була гомуми тарих өчен. Шуңа күрә без бу армияны алга таба көчәйтергә тиеш. Безнең мин хәтта уйлыйм, әгәр дә без нормаль рәвештә төбәк тарихчылар җәмгыятен Русия буенча төзесәк, ул инде менә татарларның тарихчылар җәмгыяте була шундыйда. Һәм ул бик әһәмиятле бер орган булачак. Минем фикер буенча, чөнки бик тык таралган татарны менә шушы бер кысага тартып тору өчен, монда теге идеологик эшләр өчен дә кирәк булачак ул. Һәм аннан соң үзебезнең тарихны язган вакытта тирән катламнарны күтәргә дә ярдәм итәчәк. Мин менә без хәзер без генә еш кына мактанып әйтәбез, без 7 томлы татар тарихын язып чыктык дип. Мин анда катнашкан шәхес буларак әйтә алам. Бездә әле реаль тарихның анда 1% да кермәде. Безнең тарих бик киң һәм нык түбән чатырган тарих.
Оно дали зақ штыра керек болаша. Хам аны біргіне бұнда шлеп бітір алмай, ол бек зақ замандар әші тұрған ішілер. Мен ойлем, олға табалы бұл біз ясып шыған тарих нық қана тұлландырылашақ. Міне, біздің тапшырыны қарағаннан сан, бірер еш кіші, я болмаса, ер ортасы кіші шушындай фикерге келдеді, их, ауылыбыздың тарихын жазырғайды. Ол ішіні нәрседен башларға тиеш, міне, анды кішілер? Да, бізге мұражағат етсін. Міне, біздің бұл шығарған журналының артында да біздің электронный адреслер бар. Хәм аннан соң Татар конгресінің сайтында біздің ешіма түрінде мағлуметлер бар. Хәм шыннан кірге да боланынан қарап, бізге мұражағат етті, біз яңа келіп, оларға мүмкін консультациялар. Біздің қазір Татар конгресі қаршында бір кішкене ғана бөлік кебік әйбердәшілі енді консультация бере алабыз. Хәм шыннан соң біз оңлата алабыз, нече кетіп ішіні башқарыға, қойыс архивтарға кірген мүмкін, қойдан әрсізіліп табырған мүмкін, шыңа көрі баштап жібергенде біздің білен сүйлесшілер яқшы болашақ. Аннан соң біздің қазір орындағы ешмалар да бар. Татарстан ішінде фактик яқтан қарағанда әр бір районда түбәкшілердің ешмалары бар қазір. Олар регистрация өткеш қазір формал ешмал болырақ ташылайшақлар, шынке біздің олғаты планлар бар, біз қатты удостоверение көп дәберге жинабыз оларға. Шынды орынларда ешқан ешмаларға кіріп ташылайшыға мүмкін болашақ. Әгер да ешмай ой, кәнің ұлғақты дайында бізге мұражағы әттесі. Міне археологик үзләнулер олғаты ба бұлыр мекен, олар дөуам етер мекен бұл қақтан нәрсе әйте аласыз. Бұлары да бетінде менің ойлауымша түбек ауыллар тарихын қолғытыр үшін яқшы жерлік болар еді. Құтыш қыш зұр үш бұл шындықты. Міне әрек нәрсе әші бұтарда құлтырда да біздің бет Татарстан жерлігінде де ірі шәрілерден башқа орындар қозылмаған шындықты. Ешқын айтын айтылар, бұл ауылының тарихы 17-ші ғасырда башлаған, 18-ші ғасырда әккіріп шында қарай башысын, нәрек біздің шында тәжірибе болды, Сабар айын Сатыш ауылының тарихы язылды. Янында құртын аштым, тәке язған уақытта, рецензия язған язушы боларақта. Шының тарихы бойынша мәлігіметтілер бек сұң дәбірден башыланадыр, хәлбік ел данлықлау болса да, Сатыш мәдіресесі бек белгілі мәдіресі. Археолог Әлбет Мұхановшында барып қарағаш, онда Қазан ханығы да келіп шықты, Бұлғар да келіп шықты, Алтырда да бар, барысы да бар. Әмі фәқат біздің археологтар барып ішілегенлерігіне йоқ. Нұрылла Ғарифтан да келді, бір язма әлі шол тігі шаулы яқтарында Шумбут елғасы сересінде, онда официалдар әуіште бірдесіден кемірек кіне хайкел, әуіл өзі еріп шыққаш, онда 4-5 тапқыл орттырған бұл хайкелдерінің санын. Демек, ішілемеген көре, біз білмейміз тарихны. Шуны ішілеп шықмышы тұрып, ауылларын тарихын шындап таязы болмайшақ. Мен мен бір зұр тарихшымыздан сұрағаным бар еді. Бізде су асты археологиясы актуал ма дейді. Бізде неше қалай болсын енді, біз океан янында яшамейбіз деп біне шекленді ол. Әбақсан көрсен мен Еділ елғасы астында шақтығына біздің Алтын Орда шырайеткерлері көміліп қалған екен дейді. Бұл ялғыш қараш, бұлғарлық хайкәлілер де кам астында. Олар өбет ең елға яндағы жерлер, ең яқшы жерлер болғанларында, шында шымайғанда халық тығыз яшаған. Олар шо кеш қолдылар анды. Дұрыс ана тігі тұрышып қорадылар, дейіл сайын қазылушылар да олбардылар. Лекен ілігедек шілей алмаған тігі су асына кеткен орынлар көп. Оны яған ашысы бар. Хәм ол біздің жердегі нәті ол, башқа жерлерді ашылық. Астырхан яқтарында шынды ұйығай бір, Сібірді шынды көрінішілер бар. Мәселен, Сібірдің башқаласы болған Искір шәрі қазір су асына кетіп біте язды. Яр ішіліп түшіп бар айында да шоңа көрі ішілер шынды ирақтыра. Оны жерлер бек көп ол. Бұл ішілеріні тігі космостан да қорырай кеді, әгер бізге өзіміздің еші орындарына. Шынки көп күні ауылларының, юғалған ауылларының орындарын космостан қорасан көріп бола шындықты. Онда өттінің белгілері сақланған. Жерден көрмес кәмпінге, істен қорасан көріне. Сенден да шақты қызық күзентілер. Құрметті тамашашылар, студия біздің бүгінгі қонағы, бүтін дүния Татар конгресінің этномониторинг өзегі жетекшісі, Туған жер журналының баш мұхаррирі, тарих фәндері докторы, Россия табиғи фәндер академиясы академигі Дамир Мәулеви ұлы Исхақов. Дамир әфенді, міне тарихны біз үйренеміз, хәвескерлерімізді үйренеміз, профессионал тарихшыларымызды анықлап қазы, ашықлы. Міне оларны шул табылған байлықны, фәнні, мәғлүметні, тәғлиматлары деп айтамын екен, халыққа жеткіруде нәрселер ішлерге мүмкінсің? Мына бұл проблема бойынша әлі біздің істесішілер зор шындықта. Хәтті мені әлі бүгінде Тоқай бейрәмінде болған уақытта бір абзы келіп әйтті, яқшыл бұлар еді халық тарихы турында бізге лекциялар оқысағыз деп. Яғын етілек бұлар тыңларға, әйінде шынды ғайбірлерді бетті түбәк тарихын біле шығарған үшілерге әшілерге керек бұла. Популяр лекциялар керек. Хәм шул қысады, менімше біздің ең жетішмеген бір орын, телевидениеде тарих бойынша, ауыл тарихлары бойынша тапшыруларыны бұлдырға керек.
бұл систематика рәуіштә құрылған тапшырулар болуға тиеш. Яғни қойсыздар бір Татарстан үшін нәме башла бір зонадан, қазын артын нәме, шоннан соң бүтін Рәсей түбәгілері бойынша еріп шығарға һәм ауылар тарихы турында сөйлерге керек. Ол бит біздің милли тарихтың бір айрылыс үлеші. Һәм аннан соң теге халыққа бик барып жете торган тарих шындықта. Аны сен бит аның үзенең тарихы турында сөйлисең. Аны шунда яшаган кешеләр бик кызыксынып тыңларга мөмкиннәр. Аннан соң менә презентациялар булган вакытта йөргәнем бар авылларга. Бит авыл тарихы чыгаралар, презентация үткәрәләр. Мен карап торганым бар. Шунда китапларны 500 мең алып бетерә халык хәзер. Чөнки кызыксыналар. Ул бит телевидение аркылы бик нык үтеп керергә була. Халык телевизор карарга ярата бит инде бездә. Аннан соң билгеле башка төрле формалар да булырга мөмкин. Мәсәлән, интернет аркылы да чыгарга була хәзер. Анда яхшы ала лекциялар укырга була интернет аркылы. Теге гел мәҗбүр рәвештә җылып тора кирәк түгел. Бирәтә яшьләр шунда утыра. Аны менә хәзер без инде беләбез, яшьләр бик китап укырга яратмыйлар. Әмәләр интернетта карайлар. Шуның аркылы да барып җитәргә була. Менә безнең теге уйлаган фикерыбыз инде Википедия кебек интернетка куеп барырга дигән, ул шуның белән дә бәйле. Анда кирип укырга мөмкинлек бар, яшьләргә бирәк тә беренче чиратта. Менә мин уйлыйм, безнең газета, журналлар прессадан аңар игътибар итәргә тиешләр. Чөнки шушы мәсьәләләрне язып барган вакытта безнең информация чаралары әзрәк халыкка җитәмлерәк булачак. Чөнки гел сәясәт һәм сыер сау турындагы сөйләсәң, ул бит кызык түгел халыкка. Әлбәттә. Башка бер дә кирәк. Дамир әфәнде, менә телевидение белән оештырган тәкъдирдә, монда инде минем уйлавымча, ике яклы ничектер үзара аңлашып, килешеп эшләү кирәктер. Чөнки телевидение үзе генә эшли алмый, анда тирәнлек җитмәячәк. Галимнәргә телевизион чаралар дигәндә. Безнең Татарстан яңа гасырдан директорының басыры катнашты инде безнең чарада һәм аның белән сөйләшүдә булды. Монда дәүләт ягыннан күрсәтмәдә кирәк дип уйлыйм мин, чөнки дәүләт акчасы керә безнең телевидениегә, шуңа күрә халыкка кирәкле әйберләрне булдырырга тиешбез. Но билгеле, ул тиешле дәрәҗәдә оештырылган булса гына аның мәгънәсе бар. Ягъни телевидение тапшыруларын оештырган вакытта анда профессиональ белгечләр булырга тиеш алып баручылар. Теге тирән белгән, аннан соң иң яхшы төбәк тарихы белән шөгыльләнгән шәхесләрне чакырырга мөмкин. Мәсәлән, бик әйбәт әйберләр чыкты. Мөхәммәтшин авторлыгында Балташ районы буенча фундаменталь китаплар, сезнең үзеңдә эшләгәнегез бар. Шуңа күрә сөйли аласыз. Ул бит теге шәхси тәҗрибә булганда һәм син төбәк тарихын яхшы белгәндә аны сөйләү бик уңышлы килеп чыга. Үтемле дә була, һәм эштәлекле дә була. Шундый әйберләрне күбрәк кешеләргә кирәк безнеңчә. Дамир әфәнде, үзегезнең фәнни кызыксыну даирәсе нәрсәләрдән гыйбарәт, нәрсә язасыз, нәрсә эшлисез? Мин хәзер ике китап белән шөгыльләнәм. Берсе менә соңгы вакытта гына эшли башладым. Яушев фамилиялы кешеләрнең мин тарихын язарга булдым. Һәм ул чынлыкта әйләнде татарларның урта гасыр тарихына бик кызыклы төркем. Алар инде арша кенәзләре булганнар, зур гына китап булачак, бусы бер эш. Мин моны җәй башына тегеләргә уйлыйм. Аннан соң минем тарихи институтта эшләгән вакытта калган зур бер план эшем бар. Ул алтын урда татарларының формалашуына багышланган монография. Мин аны инде бер 150 битен эшләдем. Ул шулай зур гына китап булачак. Менә аннан соң эшне дәвам итеп шуны тегеләргә уйлыйм. Ә инде 20-нче елны әле халыкның исәпкә алу булачак. Һәм минем 95% эшләп бетерелгән татарларның демографиясе буенча хезмәт бар. Ул 19-нче йөз ахырыннан 21-нче йөз башына кадәр татар демографиясенә багышланган хезмәт. Кызыклы бер булачак. Ул тиздән бетәчәк дип уйлыйм мин. Дамир абый, бик зур рәхмәт сезгә, менә бу эшләрегездә исән-сау башкарып чыгарга Ходай Тәгалә ярдәмләр бирсен. Чөнки шактый зур эшләребез бар икән. Барысында исән-сау башкарык. Рәхмәт. Барып башкарып чыгарабыз дип уйлыйм. Иншалла. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта тарих фәннәре докторы, Бөтендөнья татар конгрессы этномониторинг үзәге җитәкчесе, Россия табигый фәннәр академиясе академигы Дамир Мәүләви улы Исхаков булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.